Хәерле көн, дуслар, исәнмесез? Хәерле эш телик һәр кемгә. Кылган гамәлебез изгелектән тора, изге эшләр кылыйк бүгендә. Һәр көн шулай җырлар җырлап яшик. Моңлы күңел һәр чак ак булсын. Моңга тулган күңел һәр вакытта изгелекләр белән уралсын. Сәлам, дуслар, сезне Олы Шыңар урта мәктәбе укучылары Рәдис һәм Зилә сәламлый. Дуслар, бүгенге тапшыруда сезгә мәктәбебез яңалыклары, көндәлек тормышыбыз, традициялар һәм шөгыльләребез, тырыш укытучыларыбыз һәм укучыларыбыз турында сөйләрбез. Матур уңышларыбыз белән уртаклашырбыз. Бездән аерылмагыз. Елда фельдшер акушерлык пунктын, шулай ук балалар бакчасын үз ичине алган 160 балага исәпләнгән мәктәбебездә эшли башладык. Мәктәбебез Әсхат Ахунҗанов исемен йөртә. Әсхат Ахунҗанов 1930-1957 елларда шушы мәктәптә укытучы һәм директор вазифасын башкарган. Һәм ул бердән-бер 2 орденлы директор булып исәпләнә. Бүгенге көндә мәктәбебездә 5 авылдан килеп укучылар белем ала. Бу Олы Шыңар, Кече Шыңар, Шулпыш, Өйөт, Сабай укучылары. Аларга 28 укытучы белем бирә. Мәктәбебез тулы тормыш белән яши. Уку белән бер рәттән мәктәбебездә 7 түгәрәк эшләп килә. Укучылар түгәрәкләргә теләп бириләр. Район, республика күләмендә үткәрелгән бәйгеләрдә катнашалар. Шулай ук урыннар яулыйлар. Бүгенге көндә мәктәбебездә мәктәп туры олимпиадалары бара. Алга куйган максатларыбыз инде менә шушы район күләмендә үткәрелгән олимпиадаларда күбрәк урыннар яулау, шулай ук республика күләмендә үткәрелгән бәйгеләрдә катнашу һәм җиңүләр яулау. Әйе, уку, белем алу авыр хезмәт. Зур сабырлык, тырышлык, ихтыяр көче сорый. Шушы хезмәттән калган вакытны дөрес, файдалы, күңелле итеп үткәргәндә генә аның авырлыгы сизелми. Мәктәптә үткәрелгән төрле тематик чаралар, ярыш бәйгеләрдән һәр укучы үзенә нинди дә булса файдалы мәгълүмат, рухи азык, өстәмә белем ала. Елдан-ел туплана килгән тәҗрибәдән файдаланып, укучыларыбыз район һәм республика күләмендә үткәрелгән чараларда катнаша. Укучылар гына түгел, хөрмәтле укытучыларыбызның да һәр даим конкурс бәйгеләрдә катнашып, җиңүгә ирешүе без укучылар өчен зур шатлык. 5 октябрь укытучылар көне уңаеннан район мәдәният йортында бәйрәм тантанасы үткәрелде. Мәктәбебезнең педагог оештыручысы Фәйзуллина Алина Мәхсүд кызына Бөек Ватан сугышында вафат булганнар турында мәгълүмат туплаган өчен Шакиров Ильфат Фуатович тарафыннан диплом тапшырылды. Шулай ук мәктәбебез иң матур чәчәклек номинациясендә 3нче урынга лаек булды. Укытучыларыбызга җаваплы һәм мактаулы эшләрендә уңышлар, нык сәламәтлек һәм сабырлык телибез. Исәнмесез, хәерле көн. Эфирда һава торышы чыгарылышы. Кичә мәктәптә булып узган ураган кайбер сыйныфларга да җитди зыян китерде. Көчле җил янәшә урнашкан 6нчы сыйныф укучысының рус теле дәфтәрен әле сумкага сала, әле өйдә калдыра. Шулай ук дежурларында очыртып киткәли. Иртә белән явып киткән яңгыр кайбер укучыларның дәфтәрләреннән өй эшен юып төшерде. Шуның аркасында бу сыйныфлардагы укучыларга укытучылар тарафыннан атмосфера басымы күтәрелде. Атна башында 5-9 сыйныфлар өстендә мәктәп олимпиадасы вакытында көчле туман көтелә. Күз күреме бик начар булу сәбәпле укытучыга урыннан торып шпаргалкалар эзләп йөрергә киңәш ителми. Алдагы ял көннәрендә синоптиклар яхшы һава торышы вәгъдә итсәләр дә, атна дәвамында гидрометцентр штормовое предупреждение булырга мөмкин дип кисәтә. Шуңа күрә математика, физика, химия кебек җитди фәннәрдән контроль эшләренә билгесез вакытка кадәр кичектереп тору киңәш ителә. Һава торышы турында әлегә шулар иде. Сезнең белән мин Динә Шарапова булдым. Исән сау булыгыз. Мәктәбебездә таң балалар оешмасы актив эшчәнлек алып бара. Вакытларын файдалы һәм мавыктыргыч итәргә теләгән укучылар 34 варис һәм 27 истабар җыйналган. Таң оешмасы үзенең эшен мәктәп балалар думасы белән тыгыз элемтәдә алып бара. Алар үзләренә генә түгел, башкаларга да уңай атмосфера булырга омтылалар. Бу уку елында бердәм хезмәт нәтиҗәсендә үзидарә көне, укытучылар бәйрәме үткәрелде. Оешмада эшчәнлек галстуклы ил программасы нигезендә төзелгән план буенча оештырыла. Варислар 4 төрле юнәлештә эш алып баралар.
уку белем, спорт сәламәтлек, мәдәният сәнгать һәм хезмәт кайгыртучанлык. График буенча отрядларда җыеннар уздырыла. Нигезләмәләрне дружина советы утырышында өйрәнәбез. Эшчәнлеккә нәтиҗә ясыйбыз. Уку елы тәмамланганда оешманың иң актив членнарын һәм отрядларын билгелибез. Кеше игелек эшләргә мөмкин кадәр кечкенәдән үк өйрәнергә тиеш. Оешмабызның бу юнәлеше ярдәмгә мохтаҗ һәркемгә, һәр нәрсәгә игътибарлы булырга, кулдан килгән кадәр булышырга, яхшылык эшләргә чакыра. Безнең Әсхат Ахунҗанов исемендәге Олышыңар урта мәктәбендә тимерчылык хәрәкәте үз эченә 5-7 сыйныфларның варис отрядларын һәм югары сыйныф укучыларыннан оешкан волонтерлар отрядын берләштерә. Алар кошлар безнең дуслар, игелек кылырга ашык, шишмә акцияләре үткәрәләр. Авыл урамнарын чистарту, яшелләндерү мәләрендә катнашалар. Бөек Ватан сугышында һәлак булучылар истәлегенә куелган обелискны карап, чистартып торалар. Мәктәп балаларга тирәнтен һәм төпле белем, күнекмәләр бирү белән бер рәттән аларның сәламәт булуы турында да кайгыртырга тиеш. Кеше үзенең тәнен физик һәм рухи яктан көчле, сәламәт итеп тәрбияли алса, ул тормыш авырлыкларына да каршы тора ала. Сәламәтлек, шыдамлык, яшәү өчен көч һәм энергия запасы стрессларга, тормыштагы кыенлыкларга каршы көрәшү өчен төп корал булып тора. Сәламәт кеше тормышны ярата. Без сәламәт тормыш яклы. Шушы урында сезне мәктәптә эшләп килүче түгәрәкләр эшчәнлеге белән таныштырып китсәк урынлы булыр. Балаларның сәламәтлекләрен ныгытуда, сәләтләрен үстерүдә мәктәптә оештырылган түгәрәкләрнең роле зур. Түгәрәкләргә барлык балалар да теләп йөриләр. Бу уку елында мәктәптә судомоделирование, вокал, баскетбол, рәсем, мастерилка, хуҗабикә, оста куллар түгәрәкләре эшли. Монда укучылар үзләренең мөмкинлекләрен ачыклыйлар, белем күнекмәләрен үстерәләр. Мәктәптә эшләүче һәр түгәрәк һәм аларның уңышлары турында иркенләп сөйләргә мөмкин. Һәр кайсының хезмәт җимешләре күзгә күренә. Аларда шөгыльләнүче укучылар төрле бәйгеләрдә җиңүче булалар. Дуслар, мәктәбез эшчәнлеге турында иркенләп сөйләп була, ләкин тапшыру вакыты шикле. Яңалыклар белән якынрак
мәктәп сайтына таныша аласыз. Тормышта шулай. Көннәр айларны, айлар елларны ашыктыра. Һәр көнне яңадан яңа кызыклы эшләр, өмет, хыяллар көтә. Сезнең дә көннәрегез яңалыкларга бай, кайгы-хәсрәтсез, кызыклы булып үтсен. Эшегездә һәм укугызда бары тик уңышлар гына теләп, сезнең белән сау булашабыз. Пока-пока.